өлкәһендә башкортлар борындан яшәгән райондар бар. Барда, Бардымский, Куяды, Куединский, Көңгөр, Кунгурский, Пермь, Пермский, Өфә, Осинский, Соук-Сөн, Суксунский, Уй, Уинский райондары. Башкорт халкының борынгы байрамдарының береһе Һабантуй, халкыбыз яшәгән бөтә төбәктә лә көтүп алынган язгы йола. Бардала балай башкортлар күпме? Күп. Башкортларда барысы да башкорт. Без үзебезнең инде безнең документлар, паспортлар без башкорт төскә бит. Безнең башкортлар барда шундый инде аерып тора. Пермь тирәсендә безнең тулган инде у башкортлары. Телебез безнең үзебезнең гаинә теле, ләкин шунлыкта без үзебезнең башкортлар икәнне беләбез инде. Башкортлар, татарлар, ләкин телебезне үзебезнең югалтмаенча саклап килдек. Үзебезнең гимназиязда традицияларны, культураларны югалтмас өчен безнең чаралар үткәрәбез. Балалар рәхәтләндереп безнең башкортча бийләр, рәхәтләндереп башкортча җырлыйлар. Башкорт культурабызны, үзебезнең үзенчәлекләребезне белеп, өйрәнеп, алдагы буыннарга күчереп килүебезгә без бик шатланабыз. Пермь өлкәһе таулы урманлы яр. Уңдырышлы басу ерләре күп. Бында борындан гаинә аруы башкортлары яшәгән. Һәм уларның авылдары Барда, Көяде, Көңгөр, Соук-Сөн, Өфә, Уя елгалары буйларында. Бу безнең гәйнәләр ул күптәнге борынгылыктан мында бу яшәгәннәр без үзебезне төпле халык дип әйтәбез. Башкортстан якка барган төрле ударларны иң беренче безнең шушы гәйнә халкы кабул иткән, особенно шу Төнгүк авыллар, алар Аклыш авыллар, алар һәр вакытта чыга торган булганнар. Менә шу тау буйларда, Урал тау итәкләре дип әйтсәк тә була инде. Анда булган үзләренә күрә шундый маякларда һәр берсенә биреп барганнар. Шунда шундый яу, чыгыгыз, барыгыз дип булар бердән булып шунда чыкканнар инде. Күптәнге борынгы халык, аның менә раскопкалар буенча караганда кайсы 2-3 мең элеккеләр дә бар. Сөйләшү буенча гәйнә дип әйтәбез. Күпчелек халык башкорт. Әйдәгез курултай эшләйбез дип, шулай башка районнарны 2000 елларда, 2001 елларда, 2 ел исендә 11 районда курултайлар төзенек. Объединяющий курултай булырга тиешенә, шул объединяющий курултайны төзибез дип, күп кенә администрация губернаторынан рөхсәт сорап биренек, алар безгә рөхсәт бирмәделәр. Монда башкортлар юк, монда татар-башкиры живут дип. Шуңа безнең ул тәҗрибә әле дә бара. Но тем не менее без үзебез тырышабыз, без барбыз, булганбыз дип, без монда башкортлар, сез безне кая итәһегез дибез. Пермь өлкәһендә яшәгән башкортларның иң күп ханлыгы гаинә башкортлары. Улар да бөтә башкорт ырулары кебек Алтын Урда хандары астында кала. Күп күскенсе халыктарны кабул итә. Рәсәйгә үз ирке менән кушылган тәүге башкорт ырулары арасында гаинә ырулы була. Улар үзләренең осаба йерләрендә хуҗа булырга килешү төзи. Батша хөкүмәте был килешүләрне булып, йерләрен тартып ала башлагас, гаинәләр ихтилалдарда, восстаниеларда актив катнаша. Салават Юлаевтың 16 бригадиры гаинә башкорты була. Безнең Пермь краенда даже Гайны дигән районнарда бар. Шул гаинә башкортларын Строгановлар монда килеп, алар азрак вытеснять итеп, менә Барда районына күп башкортлар күчеп утырган. Менә Башкултай белән Куян авылы, алар торып калганнар шул вакытларда. Борынгы исем. Шул авылда бер агай Сайдашев дигән 57 ел булып татар булып йөренем. Оказывается, шәҗәрәмне тикшерә башлагач, мин башкортмын икән дип үзенең шәҗәрәсен төзегән. Татарча укыдык мәктәпләрдә. Ул Татарстан, видимо, элегрәк алып калган. Укытучыларын монда җибәреп, кешеләрен монда җибәреп, безне бер рәттә әле әйткәнебез юк. Без татарлар, без әле монда башкортлар дип әйтәбез инде. Безнең менә сүзлек бар, аны Насхат Авизимасов язган. 3000дән артык сүз бар. Олар барысы да безнең гәйнә шәһитләр торган.
Безнең телебез төньяк башкортлар теле, татар теле түгел. Күбесе татарча сөйләшә торган башкортларбыз дип сөйлиләр. Юк, без татарча сөйләшә торган түгел. Без башкортча сөйләшә торган башкортлар. Северный диалект белән сөйләшә торган башкортлар. Мин үзем Барда районы Аклыш авылында туып үскән. Пермь шәһәрендә 1964 елдан башлап. Барда яклар монда күпләр һәм хәзердә основном яшьләр авылдан китәләр. Без туган чакларда башкорт авыллары основной милләтләр башкортлар. Башкорт булсалар да мәктәпләрдә татарча укыдылар. Шуның өчен белмәгәннәре мине татар дип йөртәләр, белгәннәре башкорт. Мин аны, конечно, беләм. Башкортлар менә шу Барда районыннан килгән гайне башкортлар булабыз диде без. Теләкләрем иң беренче шунысын әйтәсем килә. Башкортстан Республикасының телевидениесенә һәм радио эшмәкәрләренә бездән Краснокамск башкортларыннан зур сәламнарыбызны җиткереп каласыбыз килә. Һәм аларның эшләрегездә уңышлар теләп, саулыкта, сәламәтлектә булуыгызны теләп калабыз. Һәм дә безне онытмагыз, безнең якларга килеп чыгыгыз, үзегезнең тапшыруларыгызны менә телевизорлардан, радиолардан ишетәсе килә иде. Гайнәләр кантонлык идараһы осырында ла башкорт гаскәрендә хезмәт итә. Уларның йөрдәре беренче башкорт кантонының йортына инә. Октябрь революцияһынан һуң Гайнә халкы Башкортстанга кушылырга ынтыла. Әмма уларның хыялы тормышка ашмай кала. Biz Чернушка районынан бурайдан БСТны карай алабыз. Дальше тауларның тыягындагы авылдар уже БСТны карай алмыйлар. Шуның артыннан үткән елда йөрдек, хотя бы радио юлдаш үткәрергә кирәк дип. Бездә БСТда сөйләде. Күрсәтте, шул радиода юлдаш та булды безнең тапшырулар. Без аларны шул хәтле халык яратып кабул иттеләр. Без аны башкортча аңлашабыз, культурасын өйрәнәбез, телен өйрәнәбез дигән кебек. Соңгы елларда 2-3 ел элек ул безнең шушы БСТ каналларын иләрне Чиләбе якка барганнар. Видимо, да безнең акча да булмагандыр, акча булган булса, бәлки бездә ул дәвам иткән булыр иде. Без аны күтәрә алмадык. Бүгенге көндә безнең хәзер шушы даже без шушы триколор ашада безнең өйдә, мәсәлән, минеке өйдә бар иде, шушы карыйдыр БСТны. Анда карый алмыйбыз, поскольку анда тоже программа үзгәргән. Безгә через спутникта без аны хәзер карый алмыйбыз. Халык бер меңләдән күбрәк подпись йыштырдык. Без аны президент Башкортстанныкына да, үзебезнең губернаторга да яздык. Ул хатны аларда ул хат барып җитәргә тиешле. Аннан соң алар ничегрәк сөйләшәләр. Чөнки безнең төпле халык бәрабәр без үзебезнең телне, культураны, башканы, мәгарифне, мәдәниятне барысында өйрәнергә кирәк була бәрабәр. Без аны башкача өйрәнә алмыйбыз. Шуның өчен хотя бы шушы телевидение каналлары буенча, радио буенча алган булсак, безнең этәреш алга таба үзебезнең кем икәнлекне акларга якынрак булган булыр иде. Пермь ягында 40 меңдән ашу башкорт яшәй. Улар арасында борынгы Гайнә, Кошсы, Терһәк, Өпәй, Катай ыруларының да токымдары бар. Һәм Башкортстанның төньяк районнарыннан килеп төпләнгәннәр күп. Интернетта чыкты информация по переписи населения. Россия буенча башкортлар 5,5%-ка кәмегән. Безнең Пермь краенда 23%-ка кәмегән. Пермь краенда 23%-ка кәмегән, әлеге дә баягы безнең Барда районы аркасында. Основном безнең 89 елда перепис буенча Барда районында 82% башкорт яшәй. 2002 елны Барда районында 60% кына калды башкорттар. Барда районының главасы администрацияга буйсына. Алар нима кушалар, ул шуны эшләргә вынужден. Хотя может быть исеннән ул да янадыр. Дөрес эшләмәйм, дөрес бармайм дип. Нигә үзенең халкыңны алдап, шул дөрес направлениягә алып бармаска. Халыкның бит теленнән, гореф-гадәтләреннән алар мәхрүм ителәр. Киләчәк буыннар аларны гафу итмәс. Пермь өлкәһендәге Гайнә, Ирәкте, Кыртанып ыру башкортларының авылдары күп. Һәм уларның русса,
башкортса атамалары нык айырыла. Удик, Епалчиха, Уймыже, Уймужева, Өсмөсү, Федоркина, Тауаул, Усть-Тунторова, Ыфкыр, Искерова, Әремәул, Канюкова, Күҙмә, Күземьярова һәм башка ауылдар, уларның исемдәре башкортсанан русчага күчергән вакытта бик үзгәреш кисерә. Бу авыл исемдәрендә, ергә атамаларында халыктың тарихы, телдең тамыры сагыла. Кызымды укырга индергәндә Башкирская государственная университетка бер 10 ел элек. Какая ты башкирка, син башкортча бер сүз дә сөйләшә белмәйһең дип. Шулай дип чыгардылар. Минең телдә сөйләшеп кергән баланы син башкорт түгелсең, син татарсың, син Татарстанга бар дип шулай чыгарып ибәрделәр. Шундый моментлар да була. Менә Әхмәт агай Сөләйманов менә зур рәхмәтлемен. Мин Всемирный курултайның агзасы булгач та барып башкортча сөйләшергә тырышып йөрим. Рәсил телеңне бозма, синең үзеңнең телең башкорт теле. Син башкорт икәнеңне телең белән генә ни докажешь, синең ишеңдә башкорт яшәһен ди. Башкорт телдә булган китаплар югалар. Анда сездәге булган алар бездә гомергә сөйләшкәннәр фәлән тигәсе тип ул әдәбият телендә сөйләшенә бит башкорт телендә. Безнең үзебезнең монда җирле тел башкорт теле, біз аны үзебезнең ана телебез дип әйтәбез. Үзебезнең башкорт икәнлекне һәрвакыт истә тотып, үзебезнең халыкны катап төшермәенчә, без монда беренче булып йөрергә тырышабыз. Ултырак тормышка иртә күскән Төньяк Башкортстанда игенчелекте алга китә. Танып, Иске Елан, Гайнә, Ирәкте, Әйле ыру башкортларының ергә табынып, игенчене олылап оештырган Хаван туен башка халыкларда үткән. Пермь калаһы янында соңгы 7 елда өлкә Хаван туйлары үтә. Төрле районнардан килгән кунаклар арасында авыл хуҗалыгы алдынгылары, күренекле фольклор төркемдәре, ардаклы шәхестәр. Башкортның теге йөрәгенә үтәрлек музыка, культурный программа китереп куйсаң, сразу йөгереп киләләр. Минең ди монда ди барып җитте ди, мин башкортмын икән дип күп кешеләр шулай килеп нитәләр. Күбесенә нитәргә дә кирәк инде, булай да аңлатырга, исторически да аңлатырга кирәк. Тарихи Башкортстан биләмәләрендә яшәгән Пермь ягы башкортларының милли ынтылышын, башкорт моңына һугап, яратып, хагынып яшәүе хак. Халыктың телде югатуы үзем уйлап утырдым, берничә этапта барган исторически. Иң беренче дин керткәндә, әлеге дә баягы татар муллалары монда килеп, Гайнә иленә килеп, дин, ислам динен укытканнар. Шуннан соң гражданнар сугышы беткәч, совет власты башлангач, теге ликвидация безграмотности, шул вакытларда тоже татар укытучылары Казаннан килеп татарча укытканнар битендә. Бүгенге көндә башкорт авылларында уларны татарча укыталар. Директорлар Татарстанлык, менә Башкортайныкы директоры белән танышып киттек. Минең алда эшләйбез, тегеләй булай мастер-класс үткәрергә ябарганым, Курай белән биергә хореографияга менә үткән атнагына. Син безне татарча өйрәт, ния безне башкортча өйрәтәсең дип утырады мәктәп директоры. Шуның өчен эш яны бер инде шундый ниләр. Менә хәзер 4нче этап башланасак. Чөнки мәктәпләргә культура, религия дигән нәмә индерәләр, әйме. Шул культура, религия урыслар үзләренең теге поплары килә инде, ә безнең теге муллалар киләсәк. Муллалар киләсәк, ә муллалар кемдер улар? Основном әлеге дә баягы Татарстанда укыган муллалар. Алар менә перепис алдында Татарстанга барып семинар алып кайттылар. Соң абзый, син мулла, синең националистың булырга тиеш түгел, син бит мөселманны гына карарга тиешсең дип мин аларга, муллаларга да әйтәм. Чөнки алар юк, монда татарлар яшәй, без татар дине кертәбез. Татар дине түгел, мөселман дине. Алар дәстәвә дашлыйме, көрәшне дә татар көрәше дип монда даже ниләргә яза башлаганнар. Улай наглиттәргә ярамый бит инде. Бездә кеше. Пермь өлкәһенең Барда районы халкы башкорттың Гайнә ырыуы төяге. Барда җыен дип үткәрелгән язгы байрам ошо төбәктең күркәм йолаһы. Барда җыенга бармага мотлак диләр монда. Һәм җыенга сынап та бөтә тирә-яктан кунаклар килә. Йөрәкләр әрни представительство Башкортстанда безнең Пермь краенда юк. Яна Свердловскийда бар, шул еткән. Представительство Башкортстана открытно да, әйме. Шуннан соң шул безнең уже на государственном уровне
таяныр урын булыр ине. Әле безнең хәзер барабыз, син общественный организацияга тенелес. Шулай карайлар бит. Кайбер чакта әйтәләр, кайбер чакта истән шулай уйлыйлар бит инде. Ну, талаша тартыша без йөрибез, тырышабыз. Барда да гимназия асарга кирәк. Ул гимназияны бардалар үзләре генә теләкләре белән генә аса алмай, Башкортстаннан ярдәм булмага. Безнең администрация губернаторыга мин тоже аларны аңлатам. Сез күрәгезме? Сезнең барда халкы укыйлар алифба. Алифбада безнең столица Казан дип язылган. Мен аларның столицалары Казан түгел, Пермь. Шәҗәрә бәйрәмнәрен өйрәнәбез. Үзебезнең гореф-гадәтләребезне өйрәнәбез башкортларныкын. Рәхәтләндереп туйларны башкортча өйрәнәбез без, үткәрәбез без. Үз телебездә сөйлибез. Димәк, безнең балаларда теләкләре бар өйрәнергә. Алга таба телне дә без үзебезнең гимназиязда кертирбез дип үмитләнәм. Гайна теле дип отдельный газета чыгарырга кирәк. Менә шуны уникальный телде саклап калыр өчен шушы направлениедә эшләргә була бит инде. И менә безнең радио юлдашның бестінің көрсете башласалар, мұнда корреспондентский пункт ашырға була. Шол корреспондентский пункттан өз телеңдә, өз диалектында репортажлар алып барырга була. Халыкты үзенең тоже сакланып калсак бит инде. Менә хәзер без менә шушы поколенияны упускать иттек исә, бетте, безнең халык менә юкка чыгачак. Хатын-кызлар оешмасы төздек башкорт хатын-кызлары дип, яшьләр башкорт егетләре оешмасы төзәргә дип, шундый уйлар да бар безнеке. Аны сөйләштек дә. Әмма ләкин безнеке ул яктан поддержка юк. Курултай исеменнән дип әйтәсем килә. Монда очрашулар, язучылар белән очрашу, композиторлар белән безнең халыкларны белеп бетми бит. Шушы безнең Салават Юлаев турында кай вакытта сорыйбыз балалардан. Алар беләләр Салават Фатыйдинов дип беләләр, ә Салават Юлаев кем икәнен дә белмиләр. Андый чиракларда була. Очень важно, что вот сегодня Республика Башкортостан присутствует на территории Пермского края. Не менее важно сказать, что на территории Пермского края есть такой Бардымский район, где, являясь главой Бардымского района, проживает 94% татар и башкир, 28 тысяч населения, из них 62% это башкиры составляют. Поэтому сегодня обширная делегация на данном Сабантуе присутствует. И для нас очень важно сегодня, что делегация Башкортостана приехала. Поэтому им, конечно, огромное спасибо. Очень приятно. Не менее важно, хотел бы сегодня сообщить, что за последнюю историю, за последние времена впервые создана организация Курултай Башкир Бардымского района. Такого вообще не было. Мы обычно всегда Бардымский район относился то к Чернушинскому району, то там еще к другим районам. Теперь у нас мы создали свой Курултай Башкир Бардымского района. Поэтому те связи, которые сегодня есть, мы бы хотели более широко наладить, чтобы Башкортостан все-таки больше присутствовал и культуры, и обычаи, и традиции. Biz mında big zor delegatsiya bilan keldik, big tilab, şadlık bilan keldik. Kurubuz şeyinde milletdaşlarımız, tuğandaşlarımız bizning mında kelibizga nıq şadlandılar. Barысы da bugün rahatlanıp yol etdi. Şuşu bayramda bizning birdamligimizda madaniyat yağından da televizyon yağından da birdamligimiz ko'rinaydi. Albatta bu bizning uchrashuvlar vaqtli shag'ana bo'lmas. Uchrashuvlarimizning natijasi bo'lib bizning oldag'isi kunlarda birgalab ishlaw, сөйләшеп эшләү, зур итеп аларга рәхмәт әйтәбез. Аларның кунакчыллыгына без сокланып китәбез. Сау сәламәт булсыннар. Тарихи Башкортстан биләмәләрендә күрше регионнарда яшәгән милләттәшләребез туган илебезнең үткәне, бүгенге көн күреше, мәдәнияте, сәнгате менән танышу һәм катнашу мөмкинлеге ала. Димәк, Сабантуй халыктың мәдәни казанышларын гына түгел, уның тормышын, кәефен, ан кимәлен сагылдырусы яян булып тора. Пермь ягы башкортларын күреп, уларның милли ынтылышын, башкорт моңына һаухап, яратып, һагынып яшәвен күрдек. Үзләрен исәмә буаттар буе без гайнә башкортымыз дип яшәгән милләттәшләребез 21нче буатта ла башкорт халкының бер канаты булуларын кабатлай. Уларның уранын, талабын, хыялын бөтә Башкортстан ишетә һәм бөтәбез бер халык булып калабыз.
Biz özümüzün ruh var bizde. Başkurt halkının ruh var. İşte ermegen neyler uylar көп. Dünyada baylık ақсада ғана түгел. Рухи байлык керек ең бірінші. Biz общественный ямғият уровенінде бұл сұрауларды көтеріп беребіз. Біз халқы болсын деп беребіз. Бұл іш хөкімет уровенінде эшләнергә тиеш. Патшаларға башын имәгенде, сидияттарға башқұрт башыйма. Ай-ай салават, туған елдің құты. Ай-ай салават, туған елдің құты. Ай-ай салават, башқұртымның қаны. Ай-ай салават, ұл халқымның даны. Ай-ай салават, туған елдің құты. Ай-ай салават, туған елдің құты. Ай-ай салават, башқұртымның қаны. Ай-ай салават, ұл халқымның даны. Ай-ай салават,